Бу 80 еллар ахыры. Әти Разакевич авыл советы каршында Илдар авыл советы секретаре Радик Баянис монда инде безнең художественный руководитель өчесе сөйләшеп торалар икән. Шуннан бер хатын килгән, ул хатынның ул, ул вакытта ниләр юк, морозильный камералар юк. Үгезе сарайны җимереп чыгып киткән. Мотоцикл белән барып үгезне хәзер атканнар башына, хәзер суйганнар, итне сатырга кирәк. Итне алучы кеше юк. Ну, кыз җәй көне бит эссе челләдә, июль ае. Һәм җигереп килгән дә инде. Шул. Әнә сабый, ит аласыңмы? Мин әтием төкереп куйган да, әй, сеңлем, мин карт бит инде хәзер. Ит алса сине шул ана Илдар белән Радик ит алса гына инде. Картайсыз бит. Ә кара сабый, сез монда кая куярга белмим итне. Син башка нәрсә турында сөйләшәсең дип әйтте.